Исәнмесез? Мин корреспондент. Син кем? Мин бүре. Мин зур, матур, чиста, әйбәт бүре. Сиңа ничә яшь? Миңа 6 яшь. Стадионда нишлисең? Мин йөгерәм, сикерәм. Рәхмәт. Ә син кем? Мин керпе. Мин кечкенә, матур керпе. Сиңа ничә яшь? Миңа 5 яшь. Стадионда нишлисең? Мин сикерәм, йөгерәм. Рәхмәт. Соревнования начинаются. Ярышлар башлана. Мин тренер. Аю, төлке, тычкан. Килегез монда. Мин тренер. Бүре, куян, керпе. Килегез монда. Беренче ярыш йөгер. Аю, мәтуп, йөгер. Төлке, мәтуп, йөгер. Тышкан, мәтуп, йөгер. Бүре, мәтуп, йөгер. Куян, мәтуп, йөгер. Керпе, мәтуп, йөгер. Икенче ярыш сикер. Бүре, сикер. Молодец. Куян, сикер. Керпе, сикер. Керпе, сикер. Молодец. Молодец. Ою, сикер. Ою, молодец. Төлке, сикер. Төлке, сикер. Молодец. Тышкан, сикер. Молодец. Мияу командасы 1 очко. Әйбәт. Акбай командасы 1 очко. Әйбәт.